Яңаны көтіп тұрмаған өзі бір үйем темір тымырдан техника жиған. Ақсубай районында яшәүче 22 яшьлек Ленар Нуриддинов бүтін хуҗалыкны шаккаттыра. Эшкә урнашып бір айда узмый, үзе трактор җыеп, шуның белән чәчүгә чыгып киткән. Безнең хәбәрчебез Филиза Хамидуллина аның белән якыннанрак танышып кайтты. Иң беренче двигательне сүттек, аннары картерын ачтык. Аннан фильтрларын алыштырган генератор, кабина рамнарын тоташтырган шлангаларын, коробкасын шулай итеп кыска вакыт ичендә ташландык тракторны тәгәрмәчләренә бастыра яшь механизатор. Вот канин яңа запчастан иске запчастларын алыштырып виз сүттек, җыйдык яңаны. Ленар Нуриддинов бу хуҗалыкка быел гына эшкә килә, аңа кадәр техникумда укыган. Яшь белгечкә яңа техника бирүче булмый, шуңа да эш урынын үзе булдыра. Трактор хәтта заводныкыннан да яхшырак килеп чыкты ди ул. Датчикларын, приборларын механическийга куйдык, аның электронный не надежный, механический яхшырак күрсәтә. 5 тонналы әлеге техниканы яшь инженер бір айда җыя, чәчүгә җитешер өчен аның бір ай вакыты була. Хәзер барлык запас частьләр дә яңа. Кузовны буярга, фарларны алмаштырга вакыт җитмәде ди яшь тракторист. Иң мөһиме, трактор йөри. Яшь белгечтән бу кадәрне берәү дә көтми. Яңа тракторлар 2 миллион сумнан артык тора диләр хуҗалыкта. Запас частьләргә 300 мең сум китә. Нурлаттан алып кайт дигәндә, Чаллыга бар дигәндә запчастьләргә. Мин алай ук бик ышанып уйламаган идем, бик яшь иде ул. Действительно, үзенең теләген атлады ул. Техникага мәхәббәт бала чактан килә ди яшь белгеч. Кичкенәдән әтисе белән кырга йөргән. Ул да тракторчы була. Аның белән утырып йөридем кичкенә вакытта. Аннарсын вот шунардан айрын кызыгылгандыр. Үз куллары белән җыйган бу техника бөтен таләпләргә туры килә. Егетнең эш графигы кара көзгә кадәр минутлап исәпләнгән. Шулай да вакыт булу белән трактор эшен яңартам ди яшь уста. Киләчәктә тагын берәр комбайн җыю теләге дә бар икән. Аксубай районыннан Филиза Хамидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.